Дорогие друзья, с вашей помощью продолжаем акцию «Читаю Коран душой». Вашему вниманию представляем очередную передачу Священного Писания незрячим людям. Рахимит Карагас. Инде Аллаху Тааля уша Коранларны бастырушыларга, уша бастырып, Коран бастырыга деп Аллаху Тааляның рахметіне садақа беруші, китабына садақа берушыларга Аллаху Тааля тауфиқ хидаятлар насип етсе. Аурулардан һәм яман күзләрдән, яман сүзләрдән Аллаһ Тааля үзе сакласа иде. Мине зурап сай Коран билгән кешегә Аллаһ Тааля рахмәтләре ягылсын. Мине сай Коранны укуыны укырга насип итсен. Аллаһ Тааля ризалыгы өчен рахмәтләр ягылсын билгән кешегә. Эй Аллаһым Раббым, шушы Коран бастырырга үзен өлешен керткән кешегә Аллаһ Тааля рахмәтләре булса иде, аның семьясына, балаларына Аллаһ Тааля тәүфик бәхетләр бирсәе, аның эшләрендә Аллаһ Тааля уңышлыклар бирсәе.